Biz federal üzəktən ярдәм итәбез бюджет ара мөнәсәбәтләр кысаларында төбәкләрдә алданған өлешчеләр белән бәйле проблемаларны истә тотабыз. Һичшиксез бу эш дәвам итәчәк, диде президент Владимир Путин Иннополиста. Монда кичке 7-дә Дәүләт Советы президиумының киңәйтелгән утырышы башланды. Анда республика өлкә башлыклары катнаша, яңа шәһәрдә хәзер хәбәрчебез Гөлназ Сайфетдинова эшли. Гөлназ, 9-нчы яртыга нинди яңалыклар бар, уртак фикергә килә алдылармы? Хәерле кич, Айгөл. Утырыш инде 1 сәгатьтән артык бара. Владимир Путин җитәкчелегендә республика, өлкә башлыклары, банк вәкилләре, министрлар, шулай ук төзелеш оешмалары җитәкчеләре халыкның тормыш шартларын яхшырту турында фикер алыша. Наша задача – расселять аварийное жилье, причем в больших объемах, чем его образуют, то есть свыше 2 миллионов квадратных метров в год. И на такой уровень мы обязаны выйти не позднее 2023 года. Только так мы сможем не просто латать, а реально обновлять жилой фонд страны. Бүген күтәреләчәк барлык мәсьәләләр милли проектта чагылыш тапкан. Хәл итәсе проблемалар күп. 1 июльдән төзелешне финанслау тәртибе үзгәрә. Банкларга йөкләмә арта. Күчеш җиңел булмаячак, моңа әзер торырга кирәк, ди Владимир Путин. Она должна быть безопасной и необременительной для граждан, защищать людей от избыточных рисков при покупке жилья, а также позволит выстроить отношения участников рынка между собой на более устойчивой, профессиональной, цивилизованной основе. Өлешләп түләүдә катнашучыларга ярдәм итү кирәклеген ассызыклый президент. Шулай ук ипотека процентларын киметү мәсьәләсенә дә бүгенге утырышта тукталырга тиешләр. Утырышның күп өлеше журналистлар өчен ябык ишекләр артында уза. Карарлар хакында соңрак билгеле булачак. Айгөл. Рәхмәт, Гөлназ. Иннополиста безнең хәбәрчебез Гөлназ Сайфетдинова эшләде.